саклыгы шул кадәр зур бәягә төшкән, шул җан иясен күрсәтегез миңа. Аны үзе сыманнар янына илтергә кирәк. Кайда сыңалар? Үзегез эзләп табарга тиеш. Бөек Мандалор кабиләсе белән сихерчеләр ордены джедайлар арасындагы сугышларны хәтерлисездер. Шушы сабыйны дошман оясына илтеп тапшырыр өчен бөтен җиһанны туздырып чыгарга тиешмени мин? Язмыш юлы шулай куша. Бала өчен яраклы урын түгел бит бу. Ул һәр вакыт янымда булырга тиеш. Ярый, аңладым сезне. Язмыш юлы шулай куша.